Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Шоулар яңын куркынычсызлык кагыйдәләрен беләме? Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре шәһәр комплексларының берсендә яшәүчеләр белән инструктаж үткәрделәр. Инспекторлар кулында сканерлар, машина йөртүчеләрдә мобиль кушымта. Цифрлы үсеш министрлыгы эксперимент үткәрергә планлаштыра. Шоңгы ярышлары, күңелле уеннар һәм конкурслар шәһәрдәшләребезне ялларны файдалы һәм күңелле үткәрергә чакыралар. Татарстанда яшәүче 87 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шоуда узган тәүлектә коронавирусның 5 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 20 гыйнвар көнне Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 15104 очрагы теркәлде. Аларның 11480 терелгән, 76-сы узган тәүлектә. Кагыйдәләрне белү тормышны саклап кала. Бүген 20:05 йортында яшәүчеләр беренчеләрдән булып янгын очрагында нишләргә икәнен белделәр. Әлеге комплекс очраклыгына сайланмаган, биредә яңа ел төнендә бәхетсезлек очрагы булган. Янгында 20:09 күп катлы йортта яшәүче ир-ата һәлак булды. Фаҗиганың сәбәбе сүндерелмәгән тәмәке төпчеге. Бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре белән профилактика рейдка безнең төшерү төркемендә чыкты. Если у вас в подъезде произошло задымление, ни в коем случае нельзя пользоваться лифтами, потому что это как дымовая шахта в случае пожара. Гади киңәшләрнең берсе тормышны коткара ала. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре турында йортта яшәүчеләрнең яртысы да белми икән. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре инструктаж үткәрделәр һәм халыкка белешмәлекләр тапшырдылар. Знали ли вы все правила пожарной безопасности? Половину знаем, половину уже. Да, половины нет. Полезно было? В связи с увеличением роста количества погибших людей в Республике Татарстан Главным управлением по Республике Татарстан МЧС России было принято решение о проведении месячника безопасности в жилье. Увеличение на 55%, то есть в предыдущем году у нас за данный период было 9 человек, количество погибших, в данном году 14 человек. Шоуларга янгын вакытында ниләр эшләргә кирәклеге турында янгын сөндерүчеләр генә түгел, полиция, социаль яклау хезмәткәрләре һәм торакчылар да сөйләделәр. Мы подготавливаем список. Также мы созваниваемся со старшими по домам, потому что они курируют этот дом. Таким образом у нас происходит связь. Есть ли у вас, возможно, какие-то проблемные жильцы, с кем приходится проводить этот инструктаж чаще? Конечно, такие есть, особенно которые должники, потому что там приходят, получается, к нему друзья, и они курят, получается, распивают спиртные напитки дома. Автозавод районы буенча планга 300 фатир кергән. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре аларның барысында булырга планлаштыралар. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Шулы халкы күп функцияле үзәк белгечләренең күчмә кабул итү мөмкинлегеннән файдалана ала. Элегрәк өйгә хезмәткәрләрне Казанда яшәүчеләр генә чакырта ала иде. Шулы һәм Тукай районында 2020 елның декабреннән башлап 3 үзәкнең хезмәткәрләре чакыру буенча 82 тапкыр чыккан. Күчмә хезмәт күрсәтү исемлегендә 69 төрле хезмәт бар. Документларны кадастр исәбенә тапшыру, хукукларны теркәү, цифрлы тахограф өчен машина йөртүче картасын, Россия һәм чит ил паспортларын машина таныклыгын рәсмиләштерү һәм башкалар. Күп функцияле үзәк хезмәткәрләренең күчмә кабул итүеннән шулай ук түбән Кама һәм Кама аланы халкы да файдалана ала. Кара чистарту өчен урамнардан машиналарны алуларны шоулардан бер генә тапкыр сорамадылар, ләкин аның нәтиҗәсе булмады. Бүген юлларны чистартучы хезмәткәрләр автоинспекторлар белән бергә проспектларга чыкты һәм урамнарны кардан һәм машиналардан чистартты. Кагыйдә бузучы автомобильчеләргә нинди штрафлар яный һәм аларның машиналарын кая алып китәләр, тулырак Лилия Гатина материалында. Биляев һәм Усманов урамнары киселеше проблемалы участоклар исемлегендә. Бу автомобиль бирдә күптәннән тора ахыры. Ул тулысынча кар белән капланган һәм кар чистарту техникасы эшенә кымаучаулык тудыра. Әлеге автомобиль эвакуацияләнде. Юл полициясе хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, кагыйдә бузып парковкаланган һәм кар чистартуга кымачау итүче автомобильләр махсус машина кую урынына узатыла. Госавтоинспекция города Набережные Челны убедительно просит жителей города с наступлением зимнего периода не оставлять на основных проспектах города свои транспортные средства, так как припаркованные автомобили создают помеху для движения и работы снегоуборочной техники. Неубранный своевременно снег приводит к сужению проезжей части и ухудшению пропускной способности дорог.
Бүгін Чолы юларын кордан чистартуға 107 біремлік техника жәліп етілген ішлері башланғанчы, олдан оқы юл қызметкерлері қор чистарту ішлері башқарылашағы турында білдірулер урнаштыра. Шуңада қорамастан бұл язуларға ихтибар бермеуші машина юртушілерді бар. Есть местные проезды, которые труднодоступны. С двух сторон поставлена машина, припаркована. Это местный проезд 29-й комплекс Московский проспект, проспект Симбике. Это местный проезд 25-й, 23-й комплекс. Есть бульвара Шишкинский, потом домостроителей, Ершова, потом улицы Бердаха и так далее. Если посмотреть по Замеликисии, там местные проезды со стороны 21-го комплекса, 20-го комплекса. Автоинспекторлар қобат иске тішірі автомобильлеріні парковкалау қағиделеріні бұзған үшін темір отлар мақсус машина қою урынларына ұзатыла. Транспорт құжасы юл қағиделерін бұзған үшін гіне түгіл, эвакуатор қызметі үшінде штраф төлерге тұры келешек. Бұл 3000-ге яқын сум тәшкил ете. Шылайақ автомобильнің мақсус машина қою урынларында 1 сағат тұруы 59 сум 73 тиынге түшешек. Ел башынан жолда парковка қағиделерін бұзған үшін мақсус машина қою урынларына 245 автомобиль ұзатылған. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалықлар. Әгер сіздің бірерденге проблема бір шесаки шотлықлы қабәр скіресігісі келсе, біздің редакцияның қойнар ілімті телефонын ашылтыратығыз 51-31-31 номері тәулік бойына ашли. Қызық сындырған екі бір шалан сұрауларыңызны WhatsApp қызметіне дойылы аласыз. Фотосуретлеріңізні һәм видеоларыңызны 8-939-311-31-31 телефоны бойынша күтіп қалабыз. Біздің хабаршыларыбыз сіздің ілімтеге кіріп проблемағызны халетерге болышыр кереклі жетекшілер білен көзге көз үшірашырға ердем етер. Бәлкі Бұна келесі шығарылыштам сіздің мәселем хал етілір. Машина ерті таныклығын QR-кодлы мобиль қошымта алмаштырашақ. Мұнды эксперименті Россияның цифрлы өсіш министрлігі бұйыл өткәрерге планаштыра. Эксперименті уақытында QR-кодлы қошымта ішлешек, юл патруль қызметі инспекторлары сканерлар біләні тәмін етілешек. Бұйыл бұл технологияны Россияның бірнеше түбегінде кіртірге планаштыралар. 1 декабрға қадәр Россия ішкі ішлер министрлігі Мәскәуде электрон паспортлары бире башларға жиына. Бұда тәжірибе рәвішінде эшленешек. Сәлемәті ешеу рәвіші заман ешлер үзәге һәм эшләүші ешлер советы барлығы тілеушілерді ішші ешлер арасында узучы шоңғы ярышына қошылға һәм бүтін ғайлә белән қышқы ойындарда қатнашырға шақыра. Шара 23 январь көні күндізгі сағаты 1-де Қызылтау мәдәниет үзәге қаршындағы Прибрежный паркында узашақ. Программада шоңғы ярышлары, иреклі шоңғы узышы, үлкенер һәм балалар үшін көңілі ойындар һәм конкурстар көтілі. Удмуртияның Ува санаториясы сізні сәлемәтләндіру өтерге һәм ял итерге шақыра. Ува санаториясында ял көні турыны февраль бәйрәмнәріне рәсмиләштергіз һәм бик күп оңай эмоциялар алырсыз. В санатории Ува только до 14 февраля скидка 15% на путевки с лечением от 6 дней. Подробности по телефону 78 05 71. Бүгінгі шулар, мен Алина Валиева, сіздің білен сау болашам, иқтибарыңыз үшін рәхмет. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23. В санатории Ува только до 14 февраля скидка 15% на путевки с лечением от 6 дней. Подробности по телефону 78 05 71.